Бүген сезгә үзебезнең Башкортстанның үзешмәкәр язучы, композитор, җырчы Сәрия апа Исламгалиеваның егетләребезгә багышлап атап язган котлау язмасын сезгә укып иң көчлеләрдән дә көчле, кырыс җилләргә каршы торучы, тормыш арбасын җиңел итеп сөйрәп алып баручы, көртләр ерып юллар салучы, назга күмгән куш йөрәкле, илне һәм җиребезне саклаучы, нәсел-ыруны дәвам иттерүче, сөйгәннәрне сөюче ир-егетләребезнең бүген зур бәйрәме. Бер үткәргәндә мәҗлес хатын-кызга шундый сорау бирдем. Ә менә кем ул сезнең өчен ир-ат? дидем. Әй, киттеләр мактарга, үз фикерләрен әйтергә. Акча табучы, гөлгә күмүче, минем алтыным, матурым, яклаучым һәм саклаучым, сөйгәнем, гаилә учагын сүндермәенчә яшәгән кешем, фәрештәм, кая теләсәм, шунда алып баручым. Эчми, тартмый, кызы артыннан чапмый, гармунда уйный, җырлый, бии, нервыда уйный, төрле илләрне күрсәтүчем, дип бик күп сүзләр әйтелде ир-ат халкына. Ә менә аннары соң инде бу сорауны ир-җегетләребезгә бирдем. Ә менә кем ул сезнең өчен хатын-кыз дидем. Әллә инде үзе артык бик нык матур мактап киткәннән соң башлары әйләнеп китте, бик күп сөйләүче булмады. Чибәрем, аккошым, пар канатым, юха, шома еланым дип еланга да тиңләп куйдылар безне хатын-кызларны. Менә бит егетләребез хакында күпме матур фикерләр йөри. Хөрмәтле ир-җегетләребез, сезгә сәламәтлек, озын гомер, тыныч тормыш, илләр тынычлыгы, җан һәм тән тынычлыгы, тән сихәте. Пар канатларыгыз сынмасын, ялгызлыктан Раббым сезне үзе сакласын. Бала бәхетләре, гаилә тигезлеге, уңышлар, һәр эшегездә бәрәкәт булсын. Фәрештәләр ике яклап та сезне саклап йөртсен. Ир-егетләребез үз йортларына әйләнеп кайтсын. Һәм инде алдагы шигырь юллары да бары тик сезнең өчен генә, хөрмәтле ир-егетләребез. Бәйрәм белән ихлас күңелдән тезеп язган шигырь юлларым агылып чыга йөрәк түремнән. Ир дә, ат та сез, мал табучы, сунарчы һәм балыкчы, өй салучы, агач утыртучы, көчле нәсел калдыручы. 70 төрле һөнәр дә аздыр сезгә, җирдә ныклы басып торучы, күк йөзен күтәрүче, йөрәгенең уты белән юлларны яктыртучы. Учакны сүндермичә, утын өстәп торучы, Утыннары күп булганда, башка учакларга да ыргыткалап торучы. Ир-атлар ил сакчысы, диванны нык саклаучы, хырылдап кайчак төннәрен җеннәрне куркытучы. Тән җылысы бирүче, өзелеп-өзелеп сөюче, нәфис сүзләр әйтүче, гөлләмәгә күмүче. Матурым, алтыным минем, шул сүзләрдә күпме шатлык, хатын-кыз эрепләр китә, колагы белән яратып. Хатын-кыз кабыргасыннан ясалган затлар бит сез. Тик шуны онытмагыз, оҗмахларда тәхет итеп, сезне бит без хис итәбез. Сәрия апа Исламгалиева шигыре. Бәйрәмегез белән, хөрмәтле ир-җегетләребез!